Аңа бүгін түгел 90 еш, ғымырының 47 елі мәғариф тармағына бағышланған. Шәһәрдің бірінші мәктәбі Ислам Кәримович Бәхтияров үшін айрықша қадірлі. Таныш диварлар, көңілге якын мұхит, педагогия эшчәнлеген үз иткән коллегалары һәм ул гомере буе яраткан балалар. Үз мәктәбенә килүе махсус чакыру буенча. Бүген педагогия коллективы үз остазын хөрмәтли. Олы юбилее уңайыннан. Жизнь дается каждому, а старость дается избранным. Но, глядя на нашего юбиляра, никак не сочетается слово «старость». Как хочется сказать, что мудрость дается избранным. Сколько лет знаю Ислама Каримовича, не перестаю восхищаться его активной жизненной позицией. Он у нас и в общественном совете. Он у нас и в совете музея. Он у нас одним из первых открыл двери нашего музея. Он у нас экскурсовод, дает музейно-педагогические уроки, участвует во всех мероприятиях и акциях музея. Он у нас коллега наш, главный консультант. Одним словом, настоящий музейщик. Но по жизни всегда сохраняет одну профессию учителя. Ислам Каримович, лично мне вы нравитесь, замечательный человек, добропорядочный, потому тебя вот сегодня уважаю. Еще раз, чтобы жилось, жить хотелось, и жилось в полном здравии. Вот у него компьютер работает очень хорошо, и руки, ноги, все на месте. И вы правильно сказали, коллеги, он еще сегодня живет. Тормышы кино пленкасында чагылгандай. Туган авылы Кизләүдә урта мәктәпне тәмамлаганнан соң бик кылда укыта, аннан Киекле мәктәбендә белем бирә. 5 ел армиядә хезмәт иткәннән соң Чишмә авылында мәктәп мөдире була. Аннан бер өзлексез 23 ел Кизләү мәктәбендә химия һәм биология укыта. Почет билгесе ордены белән бүләкләнүе дә нәкъ менә шушы чорга туры килә. Кизләү мәктәбе барлык күрсәткечләр буенча республикада беренче урынга чыккач, аны шулай олылыйлар. Аннан әлеге мәктәптә. Биредә ул 11 ел мәктәп директоры булып эшли, соңрак район мәгариф бүлегендә җитәкли. Уважаемый Ислам Каримович, примите искренние и сердечные поздравления с 90-летием. Вами пройден значительный этап жизни, наполненный своими тревогами и радостями, под знаком безграничного служения в сфере образования. За годы вашей трудовой деятельности все узнали вас как человека разностороннего, обладающего разносторонними способностями и интересами, обладающего большим организаторским талантом и неиссякаемой энергией. Все этапы – учитель, директор школы, заведующий районным отделом образования – свидетельствуют о вашем высоком творческом потенциале. Все, что сделано вами в жизни, благодаря большому трудолюбию, примерному исполнению своего человеческого и служебного долга перед обществом, высоко оценено и отмечено многочисленными наградами. Вы всегда были и остаетесь отзывчивым, чутким, коммуникабельным человеком, до сих пор щедро делитесь с людьми мудростью, душевной теплотой. Вас помнят и любят и уважают коллеги, все, кто знает, кто работает с вами. Ислам Каримович, в этот торжественный день мы от всей души поздравляем и говорим, пусть еще долго не иссякают ваши жизненные силы, пусть теплым, светлым и радостным будет дальнейшая ваша жизнь. Большого вам человеческого счастья, благополучия, любви и заботы близких. От всей души мы поздравляем. Эти слова вам прислал начальник отдела образования Ханяпов Ильдар Александрович. Bütün bilgemişlersiniz, sizin bilen işleyemişler, sizin kurşularınız hepimiz de bağlı yoksa sütlerine iskalar. Hem de sizin hizmetiniz de zor bulur. Hem kişilere de bir жылы bağışladınız. Hem de eğer sözünüzü kadar talep eder, üzerinizde ciddi olarak bütün yakınlar kabul şahıs bulunduğunuzu gösterdiniz. Hem bugün de şu grupta üzerinizde kalırınızı devam edesiniz. Biz bana bir şart, ihlas konudan bir soru bulgarınız için, hizmetiniz için. Şuşulduğu kendimde şuşulduğu halette karşılamak bizi zor belki, şuşulduğu kolektifte şuşulduğu tutlar hürmeti derecesi aslında kabul ettiğimiz bu bayramda, bu günlerde bizi zor belki, önemli belki günleriniz, belki yıllarınız sizin Allah'a kendine her vakit kabullanıp dursun, her kim sizge belki getirsin, her kim sizge şartlı getirsin. Əlbəttəsin bir qaşanda ismi, bugünkü kimge xətli, məktəbdə yana oku yılı başlanama, oku yılı tamamlanama, nindidir bir matıq işe olsa, İslam abi bizge şart
укытқан оқушылары бик хөрмәт итәләр. Авылыбызның иң өлкән кешесе дип чыгарып бастырып, аңа бүләкләр бирәләр. Ислам абый шунда да катнаша. Ислам абый моннан соң да балаларыбызның, менә үзегез калдырып киткән мәктәпнең укытучыларының, хәзер анда укыган укучыларның, үзегезнең балаларыгызның, аныкларыгызның, элек укыткан укучыларыгызның, гомумән бөтен авыл халкының ихтирамын, игътибарын тыеп, саулыкта, сәламәтлектә йөзгә кадәр яшәгез. Ислам Кәримович бүген дә сафта. Мин үземне әйбәт хис итәм әле. Ярый, как раз туган көн мин 90 ук булыр. Дип уйламаган идем мин үзем яшәгән вакытта, менә 90-га җиттем. Ул бүген дә күпләргә кирәк. Җирле музей ветераннар советларының актив әгъзасы. Иҗтимагый советта да нәтиҗәле эшләүчеләрдән. Миңа ниндә булса бер ниткәне йомыш кушканнар икән, поручение биргәннәр икән, берәр төрле эш. Мин аны обязательно аны үтәргә кирәк. Вот. Монда хәзер пенсия чыкканда чакыралар икән, менә музей советында мин член булып торам, анда чакыралар. Аннан соң ветеран советында. Раз мине чакыралар икән, анда катнашырга. Димәк, мин кирәк. Мин шуны сизәм, кирәк мин, димәк. Менә мин музейда күп тапкырлар военно-патриотическое воспитание тәрбия буенча классларны алып киләләр мәктәптән, беренче мәктәптән, икенче мәктәптән, башка мәктәптән киләләр. Мин аларга сугыш вакытында авылларда тормышта ничек булган халык, ничек яшәгән, ничек яшьләр, балалар булганнар, шулар турында сөйлим аларга. Минем үземнең темам тәрбия буенча военно-патриотическое воспитание. Мин шуларга бик зур игътибар бирәм. Чөнки яшьләрне шулай тәрбияләргә кирәк дип беләм. Аннан соң мине мәктәпләргә күп чакыралар, гимназия күп чакыра мине, беренче мәктәп чакыра мине, икенче мәктәптә булдым, 4нче мәктәптә булдым, чакыралар, бигрәк тә 9 май алдына чакыралар. Шуңа аңа хөрмәт тә зур. Район башлыгы Флора Нугманова юбилярга район җитәкчелеге котлауларын җиткереп, Россия президенты открыткасын тапшырды. Сездән инде без пример алып, үрнәк алып, сезнең акыллыгыгыздан, тәрбияле кеше булуыгыздан, акыллы булуыгыздан, мудрый булуыгыздан бер кашан тавыш күтәреп кешегә дәшкәнегезне ишеткәнебез юк. Без сезнең бер нинди уровеньда гына эшләсәгез дә, һәр вакытта акыллы итеп бөтен эшегезне ала бара белдегез. Һәм сезнең тәрбияләгән хәзер укучыларыгыз да инде меңләгәндер инде алар, меңләгән кешедер инде. Һәм уйлыйм инде алар бар да тәртипледер дип. Бик матур тормыш юлына барасың, молодец, бик матур иттереп барасың. Хәзерге секенгә кадәр бөтен кеше белән дуслыгың да тора, общениең да тора. Әйтәм итәне классташларың да эзләп алар тоже кызлар бит. Алар тоже кызлар. Үзем оныткан балаларым да звонит келәр. Шулай инде. Рәхмәт инде, Алла рәхмәт яусын барысы өчен. Киләчәктә дә мәшә исәнлектә, саулыкта, матур итеп яшәргә, бик тәрбияле балалар үстергәнсез. Менә балаларыбыз белән дә бергә эшлибез бит инде, бик акыллылар үзегез кебек. У кого что, какая характеристика, он все знает. Просто удивление. Удивление. Щечки розовые, глазки блестят. Глазки блестят, слезы наверное там, потому что я уже... Здоровья вам, счастья вам, Спасибо. Благополучия вам. Спасибо. Чтобы долго-долго жили, чтобы на 100 лет, вот еще больше, чтобы люди пришли к вам. Это прочитаете уж, мы нам писали вам тут чуть-чуть. Хорошо? Спасибо. И подушечку вот как раз под одеяло, чтобы легли и мягенько спали. Можно вас поцелую? Такие щечки, как не целовать. Очрашу сый нигъмәт тулы чәй өстәл артына дәвам итте. Янәшәдә юбилей кунаклары, балалары, аныклары, бүген биредә булмаганнары күпме тагын? Балаларым бар да урнашканнар, эш белән тәэмин ителгәннәр. Аныкларым бар да туры урнашканнар, эш белән тәэмин ителгәннәр. Әйбәт кенә яшиләр. Аларның матур тормышы, аларның исәнлеге минем өчен бик зур бәхет. Менә шуның өчен минем яшәү мәгънәсе шул. Илемдә тынычлык булсын, тирә-якта тынычлык булсын, туганнарым арасында тынычлык булсын. Үземнең районымда, авылымда бөтен тынычлык булсын, бөтен халык әйбәт кенә яшәсеннәр. Менә минем бөтен яшәү мәгънәм шул. Ислам Кәримович тормыш иптәше белән 53 ел гомер кичерә. Бәхтияровлар династиясенә лаеклы 3 бала үстерәләр. 7 оныклары, 5 аныкчыклары да бабалары өчен сөенеч.
Минем өчен әти иң кадерле, бу дөньяда иң кадерле, иң зур кеше. Ул минем өчен әти дә, хәзер әни дә. Әни без күптән гүр ясый булганга күрә, һәм дә ләкин ул миңа һәр вакыт үрнәк булып торды. Шул яшәү рәвешенә өйрәтте ул безне, ничек яшәргә, ничек кешеләргә хөрмәт белән карарга барысында, ничек үзеңнең хезмәтеңә, үзеңнең эшләвеңә игътибар итәргә, намус белән карарга өйрәтте ул безне һәр вакыт. Миңа аның нинди сыйфатлары нык бәйлим, аның тормышка карашын. Аның бер нәрсәгә дә бу дөньяда бирешмәвенә, һәр вакыт бөтен авырлыкларны җиңеп алга баруына, авырлыкларга да бирешми, авыруга да бирешми, һәр вакыт алга. Аңа әйттеләр икән нәрсәне үтәргә. Ул аны хәзер дә 90 яшендә дә үти. Бу бик намус белән карау, үз эшенә намус белән карау, үз тормышына намус белән карау, бу бик зур, бик кирәкле сыйфат дип уйлыйм. Это человек, с которого мы все берем пример. Мы его очень любим, он о нас очень заботится. Всегда нам звонит, спрашивает, как у нас дела, как провели мы свой день. Ну, у нас самый умный, самый лучший бабай. Это меня еще кеңесші, бір нәрсені мен һәр көннән белән шашып торабыз, сөйләшеп торабыз, ялкыннарында безгә килә, мунчаганга булай. Кеңесші шушы ничек әйтергә инде. Безне тәрбияләде. Иң яхшы әтин. 90-га җитү һәр кемгә дә насыйп түгел. Ислам Кәримович сокланырлык төс кыяфәттә, камил акылла килеш, һәр кемгә дә кирәк булып яшәү сирен белә һәм аның белән уртаклашу яклы. Мин 90-га җитәрмен дип уйламаган идем. Мин каршыгымнан соң бер 2-3 ел яшәсәм дигән идем. Менә 12 елда булып китте. Без каршык белән утырган вакытта сөйләшәйек. Мин сөйләшәм, мин безнең ара 31 елга 3 яшь безнең ара. Мин алдан китәргә тиеш, ират алдан китә. Аннан соң 3 елдан соң син киләсең. 3 елдан соң артыкка калмыйсың дип. Вот. Алай аннан соң бу инде исәнрәк чакта. Аннан соң авырып башлады, диабетик, нәҗирәк белән авырып башлагачтан шулай сөйләшәйек дә, юк инде ислам, мин алдан китәм дигәе. Вот. И шулай итеп алдан китеп барды. Тынычрак булырга кирәк инде. Кешеләргә карата уважительный булырга кирәк. Уважать кирәк. Усал булырга кирәкми. Усаллык бер кемгә усаллык теләргә кирәкми. Вот. Бөтен кешегә гел яхшы гына теләргә кирәк. Вот. Ну, аннан соң хәрәкәтләнергә кирәк. Мин бик күптән иртәнге физзарядка ясыйм. Күптән. Ул укудан башланган иде, уку чагыннан башланган иде, армиядә дәвам итте, армиядән кайтып эшләде. Аннан соң мин бирәтә пенсия чыккачтан һәр вакытта да иртә белән мин сәгать 5-тә мин торам, 5-тә мин дөресен хәзер карт булгачтан намазны укырга кирәк бит инде. Аннан соң чыгып китәмен йөрергә, паркларны әйләнеп кайтам, көн матур булса. Вот. Менә аннан соң минем завтрак, аннан соң менә. Аннан Киндистан чыгып керәм, советларга инергия әйләнеп кайтам, кая ничек чакырган эшләргә барам. Аннан соң инде обед ясыйм да бердән 2-га кадәр ятып алам. Шуның өчен минем танышларым беләләр, бердән 2-га кадәр звонит итмиләр миңа. Аннан соң торам да, тагын чыгып әйләнеп керәм 4-5 арасында. Вот. Телевизор карыйм, газетларны тоташ укып торам. Мин газета алам. 1 ел калганым юк. Октябрь колхозы булды бит инде башта, аннан соң тагын инде булды, аннан соң дуслык гел алам мен. Чөнки ул минем айрыгысыз. Аның хәбәрләрен мин телевизордан да, район телевизордан да беләм, булай ишетә беләм, барыбер газета кирәк. 90 ел артта, яшәп туймаган әле ул бу дөньяда. Алга планнары бар. Шулай яшәргә инде, хәлдән килгәнчә, шулай кая чакырганчыкка барырга, балаларга шулай элекке тормышларны сөйләргә, аларның тәрбияләвен дәвам итәргә балаларны, яшь булуын тәрбияләргә кирәк. Без байтак нәрсә сөйли алабыз аларга.
Ырасың